Ватан интернет радион тыңлайыгыз. Хөрмәтле тугандар, эфирда Ватан Лайв тапшыруы. Һәр шаршамбы һәм юма 21 сәгатьтә үзегезнең хоралдарыгызны туры эфиргә бирә аласыз. Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле достар, хөрмәтле ватандашлар, һез Ватан Лайв тапшыруын тыңлайыгыз. Бүген бездә эфирда Россия Федерациясының атказанган мәдәният хезмәткәре шундай матур апай, безнең Флюра Мурзина. Һаумыгыз Флюра апай, һез ысын күңелдән безнең студияга керүебезгә бик шатбыз. Нисек килеп иттегез? Хәерле кич, Фатих, бик матур килеп иттем, бик уңайлы. Әлбиттә тулкынланам һәм иң тәүдә инде мин радио тыңлаучылар менән һәм телевизор караучылар менән сәламләйм уларның барыһын да. Әйдәгез бергәләшеп ял минуттарын үткәрәйек, бер-беребез менән һөйләшәйек, аралашайык. Рәхмәт, Флюра апай, сөнки ысын күңелдән бик шатмын һез килүегезгә. Был студияны һез нык ямьләндереп торып килеп индегез. Мин алдан ултырайның битендә шундай боек кына, гына һез килеп ингәнегез, бұл студияга яңа нурлар килеп ингән кебек булды минем өчен. Флюра апай, шундай һорау үзгә. Сер булмаһа, нисә ел буе һез безнең башкорт телевидениеһында эшләйсез? Башкорт телевидениеһында инде мин бына 35 ел була. Аха. Официаль рәвештә эшләүемә, булай инде тәүге тапкыр аяк басуыма ошо телевидениедә. Миңа ул вакытта мәктәптә генә укыйным, 7нче класста, уга инде бик күп елдар үтеп киткән, 45 ел үткән. 45 ел. 45 ел. Һезгә караган Флюра апай, һезгә яңа гына 40 тулган кебек, сын әйткәндә 35 тулган кебек яңа гына. Һез әйтәгез бит инде 45 ел элек. Ярый, әйтеп котылдың, 35. Әйтеп котылдым, әлбиттә. Хөрмәтле достар, без инде туры эфирда эшләйбез. WhatsApp хандары 2919-617-9641. Һез дә безнең әңгәмәгә кушыла аласыз һәм дә инде Флюра Ишбулат кызына үзегезнең хоралдарыгызны биреп, бездән Россия 1 телеканалыннан һәм дә инде Ватан интернет радионан еңа аласыз бездән бүләк. Без махсус бүләк әзерләнгәнбез Флюра апай менән бергә. Biz xəbərdar horallar көтүп бултырабыз. Флюра апай, үзегезнең беренче тапкыр эфирга чыкканыгызны исләйгезме? Менә әле әйтеп үттем бит инде, ул булды 45 ел элек. 45 ел элек. Нисек булды ул? Менә телевидениедә килеп индем. Чөнки ул вакытта мин 7нче класста үзебезнең беренче ханлы республиканың интернат мәктәбендә укыйным. Ул хәзер Рәми Гарипов гимназияла укыйным. Телевидениеннан килделәр дә режиссер, редакторлар хайлап алдылар инде, кемдер шигырь укый, кемдер бейи, кемдер йырлай инде. Миңа шигырь укырга туры килде. Бик исләйм. Ул вакытта тапшырулар туры эфирда бара иде, бернинди дә язу юк иде алдан. Туры эфирда турып, галстук менән ак алъяпкыста, ак гольфлар киеп, ошо микрофонга һөйләгәнем итемдә. Бик тулкынландыгызмы? Тулкынланманым юк, тулкынланганымды бер дә хәтерләмәйм, әмма оператор итемдә калган. Ул хәзер инде якты дөньяла ла юк, әмма улар режиссерлар барыһы ла итемдә калган. Аха, аңлашылды. Һез бөтенләй дикторга, бөтенләй телевидение өлкәһендәге булган белемегез икенче дип әйткем килә. Шуга әйткем килә бит инде. Һез профессия буенча кем булып чыкканһыгыз? Бuna мин 7нче класста һөйләй башланым бит инде интернатка килгәс. Әдәбияттан, башкорт теленнән укыта ине Саҗидә Хәмәтьяровна. Аха. Укытучы инде. Ул әйтте, шигырьләр укыта бит инде, хикәяләр укытып карай. Ул әйтте, минең укучым Наилә Галәүддинова, ул радиола диктор булып эшләй. Бuna һин дә шул апайыңа охшап диктор булырһың дине. Ул вакытта минең башым ала инмәйне. Нисектер, бәлки матур укыганмындыр, дөрес укыным микән инде. Шуга әмма ул уй башымдан сыкты, адак диктор булам дигән. Мине математика, физика, химия фәннәре бик нык охшагас, улар шул тиклем миңа еңел бирелә иде. Мин шул фәннәрдә имтихан биреп,
югары йортка укырга ине алырыма мин ышана инем. Ага. Шуңа күрә мин һайланым химия факультетын, чөнки унда укырга кергәндә химиянан бирергә экзамен, математиканан, физиканан һәм рус теленнән инде. Шуңа күрә мин ошо факультетты һайланым һәм химия факультетын укып бөттем. 5нче курста укыганда параллель рәвештә мин Гөлли Мөбәрәковала укыным. Сәхнә теле буенча 1 ел буена унда укып, өйрәнеп, унда инде мин телевидениегә эшкә киләм дип дәртләнеп укырга йөрнем. Мин белүем буенча һез мәктәптә лә укыткансыз. Мәктәптә 1 ел укыттым, чөнки элек бит инде югары уку йортын тамамлагас 3 ел эшләргә тиеш ине кеше. Һәм мине ебәрделәр инде укытучы итеп, үземнең районга, Балакатай районына, һәм мин авылда 1 ел укыткас инде. Мәгариф министрлыгына килеп, открепление алып, телевидениегә направление, юллау алып, 1 елдан һуң гына телевидениегә эшкә керә алдым. Чөнки мотлак кайда ебәрәләр, юллама менән югары уку йортын беткәс, шунда барырга тиешсең инде. Мин 1 елдан һуң гына шулай форсат туды инде келергә. Аңлашылды. Хөрмәтле дуслар, без Турай эфирда эшләйбез. Без әлеге мәлдә Ватан Лайф программаһын карайдар. Музыка һөнмә Башкортстан 24 телеканалында һәм безне социаль селтәрләрдә карай. Һорауларыгызны без көтеп калабыз WhatsApp андары буенча һәм инде һораулар безнең бәйләнештә төркемендә лә кабул ителә. Флюр апай, шундай һорау һеҙгә Россия Федерацияның атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре тигән исемде һеҙ нисәнсе йылда алдығыҙ? Мин уны былтыр гына ул исемгә хужа булдым дип әйтәйем инде. Июнь айында безнең президент, әле генә һайланган яңынан Владимир Владимирович Путин култамгаһы менән 27 июньдә указга ул кул куйган һәм миңә бына Башкортостанда сентябрь айында ошо исемде тапшырдылар. Үзебезнең республиканың башлыгы Рөстәм Зәкиевич Хәмитов кулынан алдым ошо тамганы инде. Был югары исем безнең радио телевидениела бик һирәк. Хәзерге мәлдә һез был исемде генә алып йөрүгә шикелле бит. Алып барышлар арасында. Алып барышлар арасында. Әмма минең менә Башкортстан телевидениеһенең иң тәүге дикторы Рәсимә Сәгыйть кызы Каримованың да шундай мактаулы исеме бар ине. Ул 80нче елдар адагында 80нче елдарның уртаһында ул ошо исемгә лаек булган. Һәм миңә бу бик зур җаваплылык өстәй, чөнки мәдәнияттең атҡаҙанган хеҙмәткәре булыу ул бик тә яуаплы эш. Уны аҡларға кәрәк һәр ваҡытта. Аңлашылды. Мына һеҙҙе концерттарҙа ла күрергә мөмкин. Концерттар, сәхнәлә концерттар алып барырға. Мына телевидениела тапшырыу алып барғанда, беҙ әйтеп үтәбеҙ хәбәрҙәрҙә алып барғанда, һәм концерт үткәргән саҡта айырылышы бармы алып барыуҙың? Әлбиттә бар. Мин бында бит инде телевидениела хәбәрҙәр алып барғас, ул шул тиклем ныҡ тапшырыу, уның үҙенең үҙенсәлектәре бар. Унда политика тураһында, сәйәсәт тураһында ла һөйләйһең, иҡтисад тураһында ла һөйләйһең. Һәм бында камера аша ғына телевизор ҡараусы менән аралашаһың. Инде сәхнәгә менһәң, ул ваҡытта ул сәхнәлә залда ултырған тамашасы менән күҙгә күҙ ҡарашып диалог ҡораһың. Энергетика килә, ниндәй энергетика ул залда, ниндәй бүгін тамашасылар йыйылған. Бына ошо менән айырыла инде, күҙгә күҙ ҡарашып диалог ҡорыу. Телевидениела диалог ҡораһың, әммә экранда ғына инде, экран аша, камера аша. Нисек шулай дип һеҙ телевизордан ҡарап ултырғанда, һеҙ шәхсән һәр бер кешегә мөрәжәғәт иткән кеүек. Мына мәсәлән мин һеҙҙе ҡарап ултырам, шәхсән миңә кеүек. Был әлбиттә профессионализм кәрәк аның өсөн тип уйлайым. Ул йылдар аша киләме? Нисегерәк килеп сыға һеҙҙең? Тәжрибә кәрәк. Мин әйтеп үттем бит инде, мин 1 ел мәктәптә уҡыттым, уҡытыусы һөнәрен аңлайым һәм мин ошо хәбәрҙәрҙе алып барғанда уҡытыусы кеүек һәр бер информацияны, һәр бер мәғлүмәтте уҡытыусы уҡыусыға аңлатҡан кеүек итеп һөйләйем. Бына ошо алымды ҡулланам.
Һәм ул вакытта инде тамашасыга барып битә, нимә турында һөйләйһең, уның аңына барып битә, уның йөрәгенә барып битә. Укытучы нисек һөйләй укучыга, шулай иттереп мин бына хәбәрдәрде алып барам дип әйтә алам. Һез мына концерттар турында әйтеп үттек бит инде. Концерттар, нинди концерттар алып бараһыгыз? Мин белүем буенча һез күп кенә хәйрия концерттар үткәрәгез. Әлбәттә. Бәләкәйдән мин беймәгәс, йырламагас, миңә гелдә концерттар алып барырга туры килде. Мәктәптә булһынмы, ул авылда булһынмы, адак университетта укыганда булһынмы, шуңа күрә был шөгыль миңә бик тә якын. Сәхнәгә хәзер өйрәндем. Ул сәхнә шундый сихри бер дөнья ул анда. Унда сыкһаң бар нәмәне онытаһың. Кемнәр менән алып барам? Үземә охшаган достарымдың, улар һораһалар, уларның концертларын алып барам. Бигрәк тә һуңгы вакытта бuna Рәсәйдең халык артистлары Фидан Гафаров белән Нурия Ирсаеваның юбилей концертлары менән без бернисә районга сыктык ял көндәрендә. Ауга тиклем инде бuna яңрак кына достарыбыз композитор Урал Рашитов һәм Азалияның иҗат байрамын алып бардым. Хәйрия концертларына килгәндә инде без үзебезнең авылда, Балакатай районының Үтәш авылында бик матур итеп мәсҗид төзүнек. Шуңа күрә мәсҗидте төзер өчен акса кирәк бит инде. Шуңа достарымды йыеп, хәйрия концертлары оештырдык һәм ул мәсҗидте төзеп бүттек. Буна инде ул хәзер 2-3 ел эшләй, ишектәре көндә асык, халык, авылым халкы шул тиклемник риза, шул тиклемник шат, шул тиклемник рәхмәтле һәм улар ошо мәсҗидкә көндә йөридәр һәм безнең авылыбызда азан тавышы яңгырап тора. Бигрәк тә буна әлеге көндәрдә Рамадан аенда. Рамадан айы. Мин был мәгълүматты белмәйнем, ысында әйткәндә, чөнки шундай зур савап килтергәнегез үзегезнең авылыгызга. Авылда азан кыскыра икән, димәк, авылдың коты бар дип әйтәләр бит инде. Бұл менің өчен зур асыш, ысынмаганаһында. Тагыла ниндәй акцияларда һез катнашаһыгыз? Акциялар төрлесе булып тора. Буна ошо көндәрдә 2 июньдә Салават Юлаев мәйданында Яшелдәр партиясының Зеленый дип әйтәбез бит инде фестивале бар. Ошо фестивальдә алып барырга Хранлар уны без 2 телдә алып барабыз, 3 телдә башкортса, русса, татарса. Минең коллегам Рустам Габбасов менән бергә бер сәхнәлә буласак, бу Алла бирһә, халык буна тамашачыларда сакырып калабыз. Килегез 2 июньдә көндез 2-лә башлана ул. Рәхим итегез, бик матур сара көтелә. Шулай дип, хөрмәтле дуслар, без инде тура эфирдә эшләйбез. WhatsApp хандарына һәм дә инде бәйләнеш тәсилләрендә без һезнең сәламнәрегезне көтеп калабыз. Бында һезгә достар язалар, тик үзенең сәламнәрен язмайлар, бик шәп Флюр апай дип безгә язалар. Яхшы Флюр апай дип безгә Таһир яза, Илмира, Минзәлә, Фирдәүс Галиева яза, Вәт замана дип тә язалар безгә. Чөнки без әлеге мәлдә телецентр бинаһында ултырабыз, телеүдәк бинаһында ултырабыз һәм тура эфир алып барабыз. Хөрмәтле дуслар, без һездән көтәбез һораулар. Иң оригиналь һорауга без инде бүләк тәзерләгәнбез. Рәсәй бер телеканалы, Ватан радиоһы. Кем иң тәмле һорау бирә, шуга әлбәттә шуга бүләк. Флюр апай, һез шундай матурһыгыз, һез шундай нескә күңелле дип әйтәм инде, катын кызыгыз. Рәхмәт. Телевизорда караганда һез гел серьезный. Бик едди шундай. Мин бұл компанияга килер алдынан мин һезне нишләптер усал дип уйлай торганым. Чөнки едди яңлыктар булгас бит инде кешенең бөтенләй икенче күренә миңа. Мына һезнең менән аралаша башлагас, һез шундай һөйкемлеһегез. Рәхмәт. Флюр апай, яшь сакта егеттер күп йөгергәндер инде һезнең артыгыздан. Менә бит инде һорау бирәһең бит, Фатих. Юк, әлбәттә, алай кирәһенсә, миңа нисектер куркалар, хатта
бына дискотекалар була торган Әйе. инде без яшь сактала мине Ритаем. бына танцевать итәргә лә сакырмайдар ине, бәергә нишләптер, оҙатып та бармайдар ине, кинога ла сакырмайдар ине, шуға күрә андай нисектер бына баднат итмәйҙәр ине. Баҙнат итмәйҙәр. Баднат итмәйҙәр ине. әйе. Мына һеҙ мына телевидениела эшләгән саҡта, һеҙҙе белә башлағастарҙа шундай моменттар булманымы? Юк, алай булманы. Бер тапҡыр Красноусолда ял иткәндә инде курсташ егетте осраттым. Ул ваҡытта инде миңә 36 йәш ине. Мин унда үҙемдең племянница менән ял итеп ята инем. Шул килде лә инде. Мин уға һорау бирдем. Нишәп һеҙ мине киноға ла саҡырманығыҙ, дискотекала ла берҙә иғтибар итмәнегеҙ тим инде. Ул былай тип әйтте, аның исеме Петя, фамилияһын оноттом инде, ул әйтә инде. Бына нисек дип әйтәйем, уның һүҙҙәре менән әйтәм инде. Аудиторияға килеп керһәң ти инде, беҙ бары һоҡланып ҡына ҡарай инек ти. Шуға күрә бына шулай иттереп һаҡлап ҡына йөрөткәндәр мине. Үҙегеҙҙең беренсе мөхәббәтегеҙ иҫләйһегеҙме? Беренсе мөхәббәт. Тейем әле. Беренсе мөхәббәт, Флүрәпәй. Мөхәббәт ул бына ниндейҙер 7-нче класста уҡығанда шулай уҡ интернатҡа килеп төшкәс бит инде 10-нчы класста уҡыған егеттең күҙе төштө. Һеҙгә? Әйе, ул ысын мәғәнәһендә саф күңелдән яратҡандыр тип уйлайым. Мин ул ваҡытта бала ғына булғас, 13 йәш кенә булғас, уның ундай тойғоларын баһаламаным, аңламаным, сөнки бала ғына булғас инде. Бына ошо беренсе мөхәббәт булған. Уйлайым. Тип уйлайһығыҙ. Әйе. Исеме кем? Иҫләйегеҙме исемен? Әлбиттә иҫләйем, уны бөтә мәктәп белә. Бөтә мәктәп белә торғанмы? Исемен әйтмәйем, ҡуй, ул бәлки тыңлап ултыралыр. Ул ҡыйын булыр, әйе. Шунан ғына әйтәм, ул һинең яҡташың. Аңлашылды. Баймаҡ яҡтарынан. Әйе. Аңланым. Хөрмәтле дуҫтар, беҙ инде тура эфирҙә эшләйбеҙ. Оялмағыҙ, яҙығыҙ беҙгә һорауҙар. Беҙ инде һеҙгә бүләктә әҙерләгәнбеҙ. Рәсәй бер телеканал һәм дә инде Ватан радиоһы. Флүрәпәй, һеҙҙең яратҡан йырсыларығыҙҙың береһе, ул да булһа Рөстәм Ғиззәтуллиндың беҙҙең йыр тыңлап алырға тәҡдим иткәйнем. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы әлеге мәлдә таба алмайым. Шулаймы? Рөстәмнең йырын тыңлаһаҡ бик әйбәт булыр ине. Беҙ уның менән ошо көндәрҙә генә икәүләшеп концерт алып барҙык. Сәхнәлә, эйе. Урал Рашитов менән Азалияның. Ул бик матур алып барыусы. Сәхнәлә үҙен шул тиклем матур тота һәм ул шул тиклем ярҙам итә миңә сәхнәлә. Шулай дип, хөрмәтле дуҫтар, беҙҙең эфирҙа Рөстәм Ғиззәтуллин «Әрләмә» тигән йыры менән. Беҙ 1-2 минуттан кире һеҙгә әйләнеп ҡайтасаҡбыҙ. Шатланып ултыра, шулай
Бүгін достарым менің бірге ял итәм. Höйләмә, һин миңа höйләмә. Телефонда акса бөткән калдырып китәм. Әрләмә, һин мине әрләмә. Бүгін достарым менән мин бірге ял итәм. Höйләмә, һин миңа höйләмә. Телефонда акса бөткән калдырып китәм. Әрләмә, һин мине әрләмә. Все понял. Höylәмә, һин миңа höйләмә. Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле достар, һез Ватан Лайф тапшыруын тыңлайыгыз һәм дә инде әлбиттә карайыгыз. Үзегезнең һораударыгызны без WhatsApp хандары буенча кызганычка каршы кабул итә алмайбыз. Шуңа үзегезнең һораударыгызны безгә языгыз. Бәйләнештә селтәрендә Флюра Ишбулатовнага һез үзегезнең һораударыгызны yetkер алагыз. Безгә әлеге мәлдә безнең телефоннарга килә башланы бу һораулар. Беренче һорау безгә яңа килеп җитте. Эш кыен дип һорайлар һездән. Эш кыен, ләкин һез ничек шундай матур катын-кыз булып калдыгыз дип бездән һорайлар. Эш кыен дип эш бердә авыр түгел. Тәҗрибә туплаган. Нервлы дип язылар. Ну, әлбиттә нервлы, стресс һәр вакытта испытываешь дип әйтәм инде. Әмма эште яраткас, уның бер авырлыгы ла юк. Менә ул байрам кебек. Ул эш телевидениелә эшләү минең инде. Ул яшәү рәвеше генә түгел, яшәү мәгънәһенә әйләнеп китте. Шуңа күрә бер авырлыгын да күрмәйм. Элек инде төндәрен эшләй торган бит инде төнге 2-гә тиклем хатта. Әмма ләкин эште яраткас, аның бер авырлыгы ла юк. Аңлашылды. Безгә икенче һорау килеп җиткән. Һез элек БСТ каналында эшләнегездә, Россия каналына күстегез. Шуның турында нимә дип әйтерһегез дигән. Башкортстан Юлдаш каналынан күсәлме? Башкортстан Юлдаш каналында бына юридик рәвештә мин онда 7 ел эшләнем. Параллель рәвештә инде ошо әлеге Башкортстан дәүләт телерадиокомпаниясында эшләйник, параллельно эшләйник инде. Адак инде бүлделәр безнең коллективта һәм мин Башкортстан Юлдаш каналында эләктем бит инде. Һәм монда ла мин бик эшемне яратып эшләнем. Ул бик матур канал, бик итти канал. Ул безнең республикабызның ысынлап та төп каналы. Ул каналда гына безнең башкорт бик күп тапшырулар бара. Ул безнең республика турында гына һөйләнә бит инде. Әмма мин инде бuna хаклы ялга сыккас, яшем yetib. Мин был каналга күстем, чөнки был каналда үземнең хезмәттәшем Вилдан Нургали улы Галин эшле итәкләйне. Ошо тапшырулар редакцияһын, менә милли тапшырулар редакцияһын һәм улар мине сакыргас инде мин ризалаштым. Бик нык итеп ризалаштым, чөнки монда шул тиклем нык охшай. Әйткәндәй, безнең ошо каналдың директоры, ошо компанияның директоры Азамат Рафаэль улы Салихов та ул бuna иң минең уемса инде мин эшләү дәврендә 35 ел эсендә бер 7-8 директор менән эшләргә туры килде, әмма ул шуларның иң интеллигентны, иң акыллыһы, иң менә заман менән бергә атлаусы, шул тиклем нык итәгатьле ул кешегә аның булган мөнәсәбәте миңа шул тиклем нык охшай һәм эшкә мин шул тиклем шатланып йөрим. Көндә эшкә шатланып йөрим. Әйткәндәй, минең телевидениегә тәү көндә урынлашкан вакытта телевидениене итәкләйне Талгат Матулла улы Сәгыйтов. Ул да бuna шул тиклем интеллигентлы кеше ине. Шулай ук акыллы, тәрән акыллы. Һәрбер үзенең хезмәткәренә ихтирам белән караган итәксе ине. Шуңа күрә мин әлеге көндә лә шу итәксеннән бик нык уңдым. Рәхмәт әйтәһе килә Азамат Рафаэль улына. Минең өчен был эфир гомерен удайтуыгыз өчен, ошондай мөнәсәбәттегез өчен, ошондай югары исемде алып биргәндә этәргез биргәнегез өчен һезгә бик тә нык рәхмәтлемен. Ысын күңелдән рәхмәтем бик нык тәрән. Рәхмәт һезгә. Ысын мәгънәһендә әйткәндә мин дә рәхмәт әйткем килә шул. Чөнки әлбиттә безнең итәкселәребез шундай заман белән бергә барган һәм дә инде яшьтәрдә бөтә булган коллективты
барлап торганыгыз өчен һезгә зур рәхмәт. Һез булмагыз, безнең Ватан радиола булмас инде. Ватан радио булмага бүгенге эфирда булмас инде, бит Флюр апай. Диджей Фатих менән бүген ушулай ултырып һөйләшә алмас идек. Ошайды сөйләшә алмас идек. Флюр апай, шундай һорау һезгә. Иң курккан нәмәгез бу дөньяла? Осрактар булдымы? Или Әйдәгез осрактар дип алайык, әйе. Осрактар миңа элек-электән инәем исән сакта әйтәйне кызым, бер вакытта ла кешеләрдән куркма, һәр вакыт горур йөрү, горур бул дип мине өйрәткәс, мин бер вакытта ла кешенән куркманым. Әмма миңа бүреләрдән куркырга туры килде. Ул вакытта Фатих, мин хөрмәтле тамашачылар, 10 класста шулай ук үзебезнең интернатта укып йөрим Өфөлә. 5 февраль көндә Себердән минең олы апайым кайтып төштеләр, уны күрәм дип мин ял көненә авылга кайтырга булдым инде. Әмма сәгать төнге 3тә поезд килеп туктаны ла, безнең районда инде үңкерделәр, унан автобус менән кайтып, безнең авылыбыз район үдәгенән 4-5 километр алыслыкта. Төнге 3тән инде автобус булганда, инде юл булган, автобус килеп туктанылар район үдәгендә. Ара китте бит инде. Һәм мин яяу атларга булдым. Бернисә өйгә тукылдатып караным, әмма бере лә ишек асманы. Шуннан кайтып киләм, тауга менеп барам, авылдан район үдәгенән 1-200 метр үткәс, шул тиклем ялтырауыклы уттар күренә инде. Мин уйлайм, шундый күздәрде мин менә караңгыла харыктарның күзе генә инде. Бесәйдән күзе шулай ялтырай. Мин уйланым, ничә бында төндә харыктар йөри икән кыш көне. Шул тиклем халкында дип уйланым да, күреп калдым колактарын инде. Байтак кына 1-5-6 бүрейне. Шунда туктаным да. Димәк, бүрегә эләктегезме? Әйе. Туктаным да. Поездда килгәндә һөйләйләрне, шул тиклем ас бүреләр күп дип. Улар миннән 20-30 метр алыслыкта ситтә торалар инде. Минең уң ягымда канау аша кайынлык, күрт аша инде. Мин туктаным да 1 секунд уйланым, кайынлыкка йөгрәйемме, әллә кире авылга йөгрәйемме? Авылга тиклем 200 метр ине. Шунда инәй дип кыскырдым да йөгердем артка кире авылга инде, иң тәүге өйгә. Сумкам бар ине, сумкала колбаса ине. Шуннан башыма килде, уй инде ярты юлга yetkәс, шул 100 метрын йөгергәс кире, тау түбән. Сумкамды ташланым да, калдырдым да, кире йөгереп барып, күтәрмәгә тукылдата башланым инде. Бына шул, шуннан миңа ишеген астылар, өйдең хуҗаһы сыгып, балта алып сыгып, минең сумкага тиклем барып иткән, бер эҙҙәре буйынса 5-6 бүре инде инде, 5-6 шул. Бына шулай мин ҡотолдом, ҡыл өҫтөндә генә ҡалды. Һәм иң ные тетрәнгесе шул минең инәй итеп ҡысҡырғанымды инәйем ишеткән. Мин иртән 9-да көн яҡтырғас ҡайтып керһәм, инәйем әйтә инде, бәй ҡыҙым, һин өҫтә бит ҡайтып инәй итеп ҡысҡырҙың да, мин сығып ишекте асырға булдым, барһам бер кем дә юҡты инде. Шулай иттереп, менә шундай биоток тапшырылды. Сөнки моғайында ғүмерем ҡыл өҫтөндә генә булғанға, инәйемә шундай биотоктар еткән. Бына шундай бер мәл булды. Был Алла Тәғәлә һеҙҙе һаҡлап алып ҡалған. Шулай моғайында мин шунда эшләргә тейеш булғанмын. Бында эшләргә тейеш булған. Бөгөн һөйләшеп ултырырға тейеш булған. Флюр апай, ысын мәғәнәһендә шундай тетрәндергес хәл был. Был минең һүҙем бөттө. Ысын, сөнки һеҙ бик шул мәлдә үҙегеҙҙе дөрөҫ тотҡанмын. Дөрөҫ тота белгәнһегеҙ. Инәйем сығып әйткәндер инде, минең тауышымды ишеткәс, ҡыҙым артҡа йүгер тип. Беҙгә бәйләнештә селтәрендә яҙалар, Флюр апай ысынлап та бик матур, ихлас күңелле, позитив кеше, ярҙамсыл да. Һәр саҡ шундай көләс йөҙлө, иҫ киткес, һылыу матур, йәш булып ҡалығыҙ. Һеҙҙең менән ғорурланабыҙ, тип беҙгә Илмира яҙа. Рәхмәт ҙур итеп. Илмира, һеҙгә ҙур рәхмәт. Без һорауҙар көтәбеҙ. Уялмағыҙ, хөрмәтле дуҫтар. Беҙҙең ҡыҙғанысҡа ҡаршы, Флюр апай, бөгөн техник яҡтан беҙҙең WhatsApp һаны эшләмәй тора. Шуға беҙҙең әлеге мәлдә һорауҙар әҙ. Шуға ҡарамаҫтан, кемдәр беҙҙе ҡарап ултыралар музыка һүнмә төркөмөнән. Контакт ҡайҙалар ахыры? Эйе, яҙығыҙ, уялмағыҙ. Флюр апай, тыңлайым. Иң ҡыҙыҡлы булған хәл бармы һеҙҙең бында телевидениела эшләгән мәлдә? Әлбиттә, күп инде иҫтә ҡалғаны.
Бына кинәт кенә искә төшмәй бит әле кызык хәлдәр. Бәлки тура эфир барган мәлдә бернинди кызык шундай нюанстар булгандыр. Булды әлбәттә. Бер вакыт без ошо зданиела ул бына ошо әлеге ултырган зданиела Бинала? Әйе, студия бар инде бит инде студия. Бер площадкаһы яңалыктар, бер площадкаһы хәбәрдар. Чөнки без параллельно эшләй торгайнык ике канал өстендә инде. Яңалыктардан хәбәрдарга күсәбез, хәбәрдардан яңалыктарга. Яңалыктарга күсеп кенә ултырган идем. Яңа гына аны куйган булгандар мөгаен клей менән генә ябыштырып. Арты төшеп китте, мин һөйләгән вакытта гына инде. Заставкаһы артта торган, менә ошо нидәр төшеп китте. Дүбер шатыр итеп инде. Миңа укырга кирәк. Шул вакытта етмәһә бик хәүфле хәлдәр бара ине Мәскәүдә. Я йортларда шартлаталар, я яндыралар шундый замана булганда. Но нисектер үземне кулга алып, укып бөтенде алып барып yetkirdim программаны. Ошо булды. Шан бер тапкыр Саша Кузьменко менән безнең башкорт тәүдә иң беренче башкортса бүлеге бара торган иде. Бер блок булып баралар иде. Унан соң русса блок бара торган иде. Башкортса мин укыным да, миннән соң Александр Кузьменко укый бит инде. Мин укыйм башкортса итеп, ә миңа ибарәләр русса сюжетты. Шан бер минутка якынанып башкортсаһын тапкансы, өйрәткәнсе, карап тик ултырдык. Ул вакытта тәҗрибә бик юк. 1 минутка якын карап ултырдым бит инде. Яра шулай үтте инде шуннан. Александр ултырды, Саша. Ул ултырганны, ул русса итеп укый, аңа башкортса видео ибәрәләр. Ул тагыла 1 минут буена ултырды. Бuna шундай кызыклы мәлдәр булган. Кызыклы мәлдәр, төрле хәлдәр була инде. Безгә бunda һорайлар, без ишетүебез буенча һезнең токымда моряктар күп. Нишләп улай дип? Шулаймы? Шулай дип һорагандар. Минең атаем ул 1924 елгы хугыш башлангас инде, уга 18 яшь булган. 42 елда уны алалар хезмәт итәргә һәм ул Тымык океан флотына эләгә. Ул флотка гына эләгү түгел, ул һава крейсерында хезмәт итә, ул вакытта дизель ягулыгында эшләгән. Һәм 8 ел хезмәт итеп, хугыш вакытында ла уның елдары шунда үтә һәм хугыш вакытында инде улар ошо һава кәмәһендә Щука һава кәмәһенең исеме Щука 117 ме унытканмын инде. Америкага, Сан-Францискога 8 рейс яһай. Минең атаем да шунда була, ул торпедист була. Улар Америкага алтын ташыгандар, ә унан инде коралдар алып кайткандар. Әйе. Шундай уның хугышка үзенең шундай өлеше бар. Унан япондар хугышы менән аңа хугышта катнашырга туры килә. Әмма ул итән сакта, ул 69 елда һәлак булды. Бу дөньядан китеп барды. Ул итән сакта уларды япон хугышында катнашучыларды ветеран итеп, хугыш ветераны итеп алмагандар һәм ул бик нык кайгыра торган иде. Ә унан инде минең агаем Курбангали агаем, ул атаемның юлын дәвам итеп, ул да югары уку йортына инде, Севастопольга. Һәм уны тамамлагас, шулай ук Тымык океан флотына эләкте, һәм ул да һава кәмәһендә хезмәт итте. Ул офицер, хәзер инде отставкала. Ул Кызыл йондыз орденлы уның бар, бик күп медальдары бар. Ул да шул тиклем атаемның юлын бына дәвам итүсе булды. Аңлашылды, һезгә шунда һорау килгән, Шәһид Хаматов орай, Флюра ханым, авырлыктарды һез нисек еңәһегез дигән? Авырлыктарды еңеп була, ул бына Мустай Кәрим әйтмешләй, авырлыктар да үтә, яхшылыктар да үтә. Яхшылыкты күтәрүе бәлки кыенрактыр, авырлыктарды мин химия факультетын беткәс, анда шундай фән бар ине, ФХМ, физико-химический методы анализа. Минең менә үзем һәр нәмәне анализировать итәм. Анализировать иткәс, уның төбенә төшенгәс, уның аңлагас ни өчен был авырлыктар. Уны ошо авырлыктарды аткарып сыгыр өчен юлдар эзләгәс, анализировать иткәс, бирешмәйм авырлыктарга. Аңлашылды. Һезгә шунда Айгүзәл һорай,
Һез әлеге эшегезне икенче эшкә алыштырыр инегезме дип һорайлар? Юк, әлбәттә, юк, бер вакытта да юк. Был эштән башка үземне күз алдына килтерә алмыйм, әмма кайда эшләргә туры килһә лә, эшләр инем дип уйлыйм. Эшләй алыр инем. Қолымдан килер ине. Аха. Шундай һорау да түгел. Әсәем, тугандарым һезне бик хөрмәт итәм. Сәлам ебәрһәгез шат булырным дип һорагандар. Әбел районы Бурангул авылында Рәвия Ишмурат кызына һәм тугандарына дигән. Кыйын булмаһа, без Рәвия Ишмурат кызына сәлам иткерәйек. Рәвия Ишмурат кызы, һезгә сынлап та бына безнең ошо студиянан, үзебезнең редакциянан һәм янымда ултырган диджей Фатих исеменән безнең телекомпаниялар эшләгән барлык хезмәткәрләр исеменән олы сәламыбызны yetkерәбез. Безнең каналдагы тапшыруларны карап барыгыз. Минең инде эфирым 14 сәгать 38 минутта көн һайын Рәсәй 1 Башкортстан каналында рәхим итеп карагыз. Онда бик дөрес, бик матур яңалыклар бара. Республикабыз тормышынан, дөнья тормышынан, Рәсәй тормышынан һезнең белән очрашуга бик һәр вакытта шатбыз һәм һезне көтеп калабыз. Шундай һорау безгә килеп итте. Безнең тиздән башкорт телевидениеһына 60 ел тула, бу зур юбилей. Безнең зур юбилей тора. Безнең алдыбызда 19 елда. Нисек уйлайсыз? Ошо байрамды нисек безгә үткәрергә дип һорайлар? 60 ел у бик зур дәвер. Ошо 60 ел эчендә безнең телевидение үскән, камиллашкан һәм хәзер шул тиклем югары әлеге заманда югары нөктәгә yeткән. Шундый техника, хәзер цифровая технология бит инде. Әлбәттә, был датаны 60 еллыгын телевидениенең бик югары кимәлдә, дәүләт кимәлендә үткәрергә кирәк, матур итеп. Чөнки тарихыбыз бик бай, телевидениенең тарихы бик бай. Архивта бик күп материалдар сакланган. Уларны әлбәттә күрһәтергә кирәк халыкка. Күрһәтергә кирәк, һәм дә инде без бит бу материалларны тагыла кулланабыз бит. Буны бик шәп, чөнки безнең фонд, башкорт телевидение фонды нык бай. Алтын фонд. Алтын фонды дип әйткәндәй. Безгә шундай һораулар бирәләр, безнең тип торып, безнең телевидениегә тип торып, безгә безнең тыңлаучылар шундай һорау җибәргәнгә мин бик тә куанып, шатланып торам. Чөнки без тамашачылар өчен эшләйбез. Без тамашачылар өчен эшләйбез. Тамашачының телевидениеһы. Тагыла безгә һораулар килә. Анда күп әле һораулар. Монда һораулар күп. Әлбәттә, бездән һорайлар һезнең шәхси тормышыгыз турында. Шәхси тормыш турында һорайлар, әмма шәхси тормыш ул шәхси бит инде, уны бар республикага уны һәп булмай. Һәп булмай. Һәп булмай, әлбәттә, уның кызыгыла юк дип уйлыйм. Мин үзем мәсәлән кешенең шәхси тормышы белән алай бик кызыксынмайм, чөнки ул сер булырга тиеш, ул кешенең шәхси тормышы шәхси булып калырга тиеш. Аңлашылды. Әмма мин шуны әйтәм килә, мин бәхетлемен. Бәхетле безнең Флюр апай, чөнки без бар, гаилә бар, бөтә бар һәм бөтә республика бар сын күңелдә. Безгә Эльмира һорау язган, Флюр апай, нинди китаплар укырга яратасыз дип. Китапларны әлбәттә тарихи романдар укырга яратам. Әлеге көндә инде мин укыйм Достоевскийның «Идиот» китабын. Ул 19 елда сыгарылган. Укуы бик авыр, әмма ләкин укыйм. Менә бүген генә инде шунда келер алдынан Зөлфия Ханнанованың шигырьләрен укыным. Чөнки Зөлфия Ханнанованың бик матур китап презентациясы була. Мин башкорт дип танышыгыз дигән китабының презентациясы була. Ул инде 31 майда Башкорт дәүләт академия драма театрында киске сәгать 7-лә башлана. Уның шигырьләрен сәхнәгә менеп, бик күп артистлар, шул итәптән мин һәм безнең телекомпаниянан Фирдәт Галиев укып ишеттерәсәк, менә шундый форматта буласак, бик матур кисә көтелә инде. Аңлашылды. Бездә әлеге мәлдә
Төркиянән карап ултыралар. Һезнең артыгыды карап ултырам да Әхмәт Зәки Вәлиди урамы күренә дигән. Һезнең Вәлидигә ниндәй мөнәсәбәтегез дигән. Нисек карайсыз Вәлидигә дип сораганнар? О, был бик әлбиттә авыр һорау. Уга төрлесә караш бар, әмма безнең башкортыбыздан шундый күренекле бөтә дөньяга билдәле кеше сыккан икән, без уның башкорт булуы менән горурланабыз. Чөнки ул галим, Галим, сәясмән бит инде, Әйе. һәм ул да башкорт. Шуңа күрә ул безнең горурлыгыбыз дип әйтер инем. Әгәр дә ул заманда уга безнең илебездән сыгып китергә туры килгән икән, тимәк, шулай кәрәк булгандыр дип уйлыйм. Мин уйлавым буенча был Әхмәт Зәки Вәлиди башкорт халкын уйлап эшләгән эшләре. Башкорт халкын курсалау буенча эшләре. Минең шундай уйларым. Ул бит инде яшь кенә сыгып китергә Әйе. мәҗбүр булган. Ул вакытта шул тиклем суалсык вакытта ул гына безнең илдән китмәгән бит инде. Әйе. Күптәр киткәннәр. Күптәр киткән. Кемдәрдер Франциялы яшәй, урыс халкында әйтәм бит инде. Безнең халык Төркиягә китергә тырышкан, чөнки көнсыгыш илендә безгә якын кешеләр бит инде, мусулманнар яшәй. Шуңа күрә минең уга карашым шундый, ул үзе белеп эшләгәндер. Менә икенче ел, Алла бирһә, безнең Башкортстандың 100 еллыгы буласак, һәм ул бит инде шул Башкортстанды булдыруда шәхсән тос өлеш индергән. Шуга без бик шатбыз, без әлеге мәлдә Төркиянән карап ултыргандарына. Хөрмәтле дуслар, без инде тура эфирдә эшләбез. Флюра Ишбулатовнага һез үзегезнең хараударыгызны бирә аласыз бәйләнеш тәсилләрендә. Кызганычка каршы әлеге мәлдә безнең WhatsApp эшләмәй. Һез эшкә килһәгез. Мин һезнең эшләгән сакта бөтә булган процессларны күзәтәм. Һез гафу итегез дип әйтәм. Русса шундай һорау, һез суеверный кешеме? Юк, андый юк. Әмма бер күзәткәнем бар, күпме тапкыр инде. Әгәр дә мин бына эфирга әзерләнгәндә бер хүддә бер нисек яңлышрак әйтеп укыһам, эфирда ла шулай китермикән дип уйлап куйды ниһәм. Эфирда шулай киләлә сыга. Кайсы вакыт инде бына 2 тапкыр бер хүддә укырга туры килә. Бына ошо суеверие дип әйтеп буламы, юкмы? Булай суеверный түгелмен, андый нимәләргә ышанмыйм. Мөмкин булса, тагыла бер һорау дип безгә безнең радио тыңлаусыбыз безгә мөрәҗәгать итә. Яраткан шөгылегез ниндәй? Менә мәсәлән, мин беләүемсә, һезнең баксагыз бар. Яраткан шөгылемме? Ул аны улай дип әйтергә лә мөмкин. Әмма мин йөзергә яратам, һауды яратам, үзем Бассейнга йөрибез. Әйе, бассейнга йөрим. Үзем земной знак булһам да инде. Ер бит инде һәүһәт була алмай, ул бер елга ярһыт була алмай дигәндәй. Мин бик нык йөрергә яратам, һауда йөрергә яратам. Ул бердән физик форманы торырга, физик форманы тотырга ярдәм итә. Икенчедән инде шулай итеп мин ял итәм. Хәзер бит инде хәрәкәт җитешмәй. Машинала йөрисең, бында ултыраһың бит инде. Шуңа күрә яйдәрен форсат булгас, баксага йөрибез, бакса эшен бик нык яратам. Әйттем бит, земной минең шундый гороскоп буенча шундый булгас инде. Йөрде кадырга, гөлдәр ултыртырга яратам. Ларга һәү хибергә, хәрәкәтләнергә, миңа унда шул тиклем рәхәт, унда һава сафрак. Аңлашылды. Хөрмәтле дуслар, безнең кызганычка каршы эфир тамамлануга ла килә. Флюра апа, һезгә иң охшаган һорау ниндәй булды? Без шул тамашасыга безне карап утырган һәм дә инде тыңлаган тамашасыга без бүләк итернек безнең бүләгебезне. Мин менә Әбиялилдән бик матур апайга теләктәребезне yetkirdik бит инде. Аның һорауы буенча шуңа миңа бик нык охшап төште, күңелгә бик нык охшаны. Димәк, без Әбел районында яшәгән Рәвия Ишморат кызына ебәрәбез.
Әйдәгез шул апага Шул апайга ибәрәбез. Ханымга. Ханымга. Ысың Әбейл районы Бурангул авылында яшәүче Рәвия Ишмурат кызын ысың күңелдән котлайбыз. Һез Рәсәй бер телеканалы Ватан интернет радиоһынан ошондай бүләк иттегез. Был бүләкте һез Гафури урамы 9/1 ханында урнашкан телеүдәктән килеп ала аласыз. Һез ысың күңелдән кайнар котлайбыз. Флюриш Булат кызы. Һезнең теге азнала туган көнегез булды. Ие, Һеҙҙе- майда. Ысың күңелдән туган көнегез менән котлап, безнең Ватан радионан һәм дә инде Рәсәй бер телеканалынан ошондай ук бүләкте, менә ошондай минең фото менән Ватан радиоһы һеҙгә ысың күңелдән котлап бүләк иткем килә, Флюра апай. Рәхмәт, Фатих. Менә мин дә әйтеп үтәйем әле. Бына безнең ошо милли тапшырулар редакцияһы өсөн безнең диджей Фатих ул бик зур табыш. Чөнки ул бына Ватан Лайф интернет радиоһын оештырып ебәрде, башлап ебәрде һәм ошо шулай ук был тапшыру Ватан Лайф интернет радиоһында барып тапшыру параллель рәвештә Башкортстан 24 каналында ла бара. Бұл техник яктан әлбәттә бик авыр эш. Әмма Фатих үзе техник, үзе инженер, үзе алып барусы, үзе автор. Һиңә зур рәхмәт, Фатих. Һинең менән эшләүе үзе бик тә күңелле һәм бик тә рәхәт. Рәхмәт, Флюра апай. Чөнки ысынмаган әндә монда эшкә килгәндә мин һеҙгә күп һөйләгәнем булды. Мин күҙем ахшайып торып килде. Бында эшләй шундай профессионал Уилдан Галин. Һеҙ, Фирҙәт агай. Бында мин Рәсүл Ҡарабулат. Рәсүл Ҡарабулатов. Бында беҙҙең алып барыусы ҡыҙҙар. Мин аларға элек телевизорҙан ғына ҡарап, Хәйерле иртә республикаһын тыңлап һәм ҡарап, һоҡланып ҡарап ултыра торған, һоҡланып ҡарап ултырған ҡыҙҙар, егеттәрҙе бында бергә эшләүемә бик тә шатмын. Сөнки ысын күңелдән беҙҙең рәхмәт Вилдан Нургалиевичҡа, сөнки беҙҙе әлбиттә гел хуплап, туплап, талапсан бик. Талапсан, әлбиттә. Шуға һеҙгә үҙегеҙгә зур рәхмәт, шундай яҡты күңелле гел дә миңә ярҙам итеп торғанығыҙ өсөн һеҙгә зур рәхмәт. Һәм һеҙгә, Флюра апай, ысын күңелдән мин теләйем оҙон ғүмер, донъя бәхете. Гел дә шулай итеп бергә эшләйек, бергә булайык, бергә ошо матур көндәрҙе уҙғарайык һәм инде бөтә республикаға тик яҡшы хәбәрҙәр генә килтерәйек. Амин, шулай булһын. Шулай итеп, хөрмәтле дуҫтар, беҙҙең ҡыҙғанысҡа ҡаршы эфир тамамланып килә. Флюра апай, бер-ике һүҙ беҙҙең тамашасыларға. Тамашасыларғамы? Хөрмәтле радио тыңлаусылар, хөрмәтле телевизор ҡараусылар. Мин дә бына Фатих теләгәндәй һеҙгә ғаилә бәхете теләйем. Бәрәкәтле ғүмер, матур көндәр, уңыштар һәм иҫән һау булайыҡ, республикабыҙ алға барһын, алға атлаһын, бергә булайыҡ, берҙәм булайыҡ, бер-беребеҙҙе яҡлайыҡ һәм бер-беребеҙҙе һаҡлайыҡ, ихтирам итәйек. Зур рәхмәт, Флюра апай. Шулай итеп, хөрмәтле дуҫтар, һеҙ Ватан Лайф тапшырыуын тыңланығыҙ. Һәр шаршамбы һәм йома 21 сәғәттә һеҙ Ватан Лайф тапшырыуында үҙегеҙҙең яратҡан кешеләрегеҙгә һорау биреп, беҙҙән бүләк үтә алаһығыҙ. Хөрмәтле дуҫтар, зур рәхмәт беҙҙең менән булғанығыҙ өсөн. Мин һеҙҙең менән хушлашам. Һау булығыҙ.